Гасыр кичкән ветеран. 15 майда югары яркәдә яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Нәһерлегаян Нурлыгаян улы Дәүләтов үзенең 100 яшен каршы алды. Шулай итеп, ул районыбызда 100 яшәр була алган беренче сугыш ветераны. Мөхтәрәм юбилярны котлау өчен аның янына район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин белән ветераннар советы рәисе Анатолий Романов килеп, Русия президенты Владимир Путинның котлау хатын һәм тәмле күчтәнәчләр тапшырды. Бик зур рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә сезнең хезмәткә, сезнең тормыш юлына. Менә шулай итеп, бик күп итеп балалар, гаиләләр, оныклар дөньяга китергәнегез өчен җиңгәшәй белән бергә. Алдагысында яңа җиңүләрне, яңа язларны бергәләп шулай итеп матур итеп күрергә язсын, шуны теләйбез. Сәламәт булыгыз. Biz de veteranlar isminden sizin şu zor юбилейiniz bilen tebrikliyiz. Nerse tileyim sizge? Ekringine kiltir edip şu dünyada otlap, bunuklar bilen, balalar bilen, simya bilen yaşarga sizge. Rahmet sizin meşhur bizge yengini alıp kaytkan için. Rahmet. Кадыр авылында туып үскән Нәһерлегаян ага сугыш башлану белән фронтка алына. Тоткынлыкка эләгеп 3 ел концлагер михнәтләрен үз башыннан кичерә. Оннан кутылу белән тагы фронтка җибәрелә. Германиягә җиткәндә каты яралана. 1946 елда гына туган ягына кайта. Сугыштан соң инде хаклы ялга чыкканчы Максим Горький исемендәге хуҗалыкта механизатор булып хезмәтен сала. Тормыш иптәше белән 5 балага гомер бирәләр. 100нче туган көнен ветеран үзенең зур гаиләсе, балалары һәм оныклары әйләнәсендә каршы алды. Әткәйсенешен күңелдән туган көн белән көтәбез. Озын гомер, шатлык, тазалык. 20 елның 15 майыннан быелгының 15 майына 100 ел үткәндә киткән. Biz конечно bilmeyimiz. Soğuştan başlangıcına jaklı bulup, zor mihnattар көріп, soğuştan soň ömür boyu traktorlar yaşap, pensiya yaşakta indi bizge örnekler tip oldu. Her vaqtda biz ondan primyer aldık. Muna 100 yaşı жетті hazır. Әліне aşanası kelmey 100 yaştadır deyip. Eratke olga tabatında yaşayalı. Allah berse Tağın 100 yıl olur. Etki bizning italon buldu indi ol yaşaw üçün. Bizni ol gadillikka, tertipke, işlerge öğretdi. Aның devizi şu özüne kıyın bulsa bolsun, kişiге ağırlık salmasqa, ömürge şulay itirip yaşadı. Elde şulay. Şuna biz etkisine uzun ömür tileybiz. Tağında hazır biz seni yaşını 1 yaş deyip başlayız indi, 1 yaştan başlayız yangadan. Sana şuşunday bereketli ömür bizim bilen, hali isen sağ bulup, şuşlay özün yürtüp, öz ayağında, öz aklında bulup yaşarga yazsın. Дөнья киң, бүтән кешегә дә җитә. Бер-беребезгә мәрхәмәтле булыгыз. Шулай булганда эшләрегез уң булыр, тормышыгыз тагын да алга китер. Бер гасыр гомер кичкән мөхтәрәм аксакалның бу сүзләре һәммәбезгә аманат булып яңгырый. Аңа сау-сәламәт булып, кадер-хөрмәткә төренеп, хәерле гомер кичерергә язсын. Алин Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.